Biz bugün Kazan'a Bütün Dünya Tatar Kongressine konakka kildik. Алар bizge Tatar halkının milli özünçeliklerin saklaw devlet programması tarafından tigilgen kostyumlar bölek etdi. Mine bu kostyumlar гадәти kostyumlar түгел. Ул безнең Сембер татар кызларының 19-нчы гасырда киеп йөргән костюмнары, күлмәкләре. Ничек таптыгыз дип сорыйсыз? Biz аны экспедицияларга чыгып, үзебезнең Ульян төбәгенең ерак татар авылларына чыгып, андагы әбиләр белән күрешеп, аларның сандыкларын актарып, андагы киемнәрен табып алып, шуның нигезендә эскизлар ясап тигелгән Сембер татарларының milli костюмын заказ бирдек. Менә бу костюмнарны хәзер Ульяновск шәһәрендә, өлкәсендә kimler kiyecek, kaylarda kullanılacak? Менә безнең Ульяновск татар мәдәният үзәгендә урама татар фольклор ансамбле эшләп килә. Менә алар быел халык дигән мактаулы исемгә лаек булдылар. Менә шуңа да аларга зур бүләк булачак. Һәм шушы урама фольклор ансамбле кызлары шушы күлмәкләрне киеп, Алла теләсә, бөтен төбәгебез буенча регион аша фестивальләрдә катнашып чыгыш ясаячаклар. Менә бу сез әйтеп үткән урама ансамбле инде ничә еллап эшләп килә? Урама ансамбле быел 7-нче ел эшләп килә. Бик каты теләп, яратып безнең ансамбльгә урта яшьтәге хатын-кызлар, ир-егетләр йөриләр. Алар безнең Сембер төбәгендәге бөтен гореф-гадәтләрне яшьләргә тапшырырга максат итеп куйдылар. Һәм шул юлдан алар туп-туры тайпылмыйча баралар. Алар безнең бөтен өлкәбезнең татар авылларын айкап чыктылар. Һәм үзләренең программасына һәрбер районның үзенчәлекләре, үзенчәлекле фольклор гореф йолаларын һәм җырларын кертеп баралар. Безнең таянышыбыз, терәгебез, яклаучыбыз, саклаучыбыз булган Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчелегенә һәм аның хезмәткәрләренә олы рәхмәтләребезне җиткезәбез. Кунакка көтеп калабыз.